Ошондой матурдан бадарынышым көңүлдөн тәбрик этесим келе. Мен инде 14-жылы районга ишке киргеш, бул вакытта программа белгиле. 15-жылда сиздин клубуна келип карадым да, бик көп муражаат сизден алгандан соң шап катып, инде мектеп биздин 16-жылга бүтән клубу. Мына кийин сиздики киртеси болду. Мына чөнки сиздики бик начар халда. Андан мына мында келгенде да, эле апайлар да айтып кетти инде, халкыбыз бик тырыш, Аллага шүкүр, матур этип яши билесиз. Бик көп чаралар үтә сезнең. Әле ул иске җимерек клубта да бик күп үтәдер. Менә бүген дә әле үзегезнең авылда чыга торган газетагызны күреп тә бик шатландым, Аллага шөкер. Менә шулай итеп яшәргә насыйп булсын. Менә шушы матур клубларда киләчәктә озак итеп яшәргә безнең районыбызда 30дан артык программа эшли бүген. Максатчан программалар йөртәбез. Менә сез аны беләсез, президент программалары дип. Менә әлбәттә сезнең оныш башта эшлисез эшләрегез бар әле. Үзегезнең менә мин бая инде килгәндә әйткән идем, монда балалар шактый. Клубны түзүдүк, садигыбызны ремонтлыйсыбыз бар. Мәктәпне, әгәр дә мәктәп кирәк икән, күбрәк итеп балалар алып кайтыгыз. Менә мин кергәндә әйттем, ким дигәндә 35 бала булса, яңа мәктәп салам. Менә валлаһи. Аңды дип әйтәм. Президенттан сорыйм, салам, балабыз белән идарәчесез кайткач инде президентыбызга зур рәхмәтебезне җиткерәсез. Халкыбыз исеменнән, район җитәкчеләре исеменнән бик зур рәхмәт менә президентыбызга, безнең районга карата шундый җылы, матур карашылган өчен клуб булырга тиешле. Быел программада 50 урынлык кына. Мин президентыбызга кирдем, Рөстәм Нураевич әйтәм, халык күп анда, 50 урынлы клуб кичкенә була. Әле булса да кичерәк булган дип карыйм мин. Мен халыкны зур мероприятие үткәргәндә. Ул безгә рөхсәт бирде 100 урынлы клубка. ФАПта булырга тиеш түгел, ФАПка да рөхсәт бирде менә. Библиотекабызда шушында. Матур итеп бергә яшәргә, балаларны җибәрмәскә читкә, шушында калырга, мәктәпне яңартабыз. Садикны ремонтлыйбыз, Алла бирсә, киләсе елга дип торам инде садикны ремонтларбыз. Быел без менә Кәшәдә садикны ремонтладык, Ташкишүдә ремонтладык садикны. Наласада саласыбыз бар садик. Хәзер Шәйхта садик сала башладык. Менә киләсе елга Алла бирсә, сезне кертә.